إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه ومن اتبعه Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне үзенең күпме генә санасак та санап бетерә алмаслык сый-хөрмәтләрендә, киң-киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә барча шөкер һәм рәхмәтләребез булсын. Галәмнәргә, җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһ Тәгаләнең олуг бүләге, рәхмәте булып килгән сөекле пәйгамбәребезгә, кадерле остазыбызга һәм, иншалла, иншалла, кыямәттә булачак шәфәгатьчебезгә күңел түрләребездән чыккан догаларыбыз, Аллаһ Тәгаләнең сәламе вә салаваты булсын. Газиз кардәшләрем, узган җомгада сезнең белән ислам диненең олуг бер баганасы, нигезе булган иманлы кеше белән имансызны аера торган гыйбадәт, намаз хакында сөйләштек. Һәм намазның мәгънәсе гарәп теленнән ас-салә, Ысыйлә бәйләнеш. Бәндәнең үзен юктан бар итүче Раббысы белән гыйбадәткә бердәнбер лаек булган Аллаһ Тәгалә белән бәйләнеше дидек. Һәм, газиз кардәшләрем, шушы вәгазьләрдән соң бераз гына уйланып, шушы намаз хакында тагын берничә хезмәт карап чыкканнан соң, мин, Аллаһ Тәгаләнең ярдәмен сорап, бу җомгада да шушы гыйбадәткә тукталасым килде. Әлбәттә, ниндидер китаплар карау гына түгел, кайбер мәҗлесләрдә булу, кайбер кардәшләр белән күрешү һәм аларның шушы гыйбадәткә булган кайбер мөнәсәбәтләрен күрү мине бүген дә минбәргә менгәч шушы мәсьәләгә тукталырга мәҗбүр итте. Чөнки, чыннан да, беренчедән, гыйбадәт буларак намазның дәрәҗәсе зур. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Хак Тәгалә әгәр дә үзенең китабы Коръәндә бер аятьтә шушы эшне эшләү фарыз, сезнең өстегездә бурыч дип әйткән икән, ул безгә җитә. Бер аятьтә әмер килсә, ул безгә җитә. Ләкин Аллаһ Тәгалә Коръәндә йөзгә якын урында намаз уку сезнең өстегездә бурыч һәм сез бу гыйбадәтне сакларга тиеш дип, тагын бер тапкыр әйтәм, йөзгә якын урында әйтте. Шуңа күрә, газиз кардәшләрем, җомга саен минбәргә менеп намаз турында сөйләшсәк тә, ул безгә әз. Ул безгә әз һәм һәрбер җир өстенә килгән пәйгамбәр ул намаз турында сөйләде. Вә һәрбер пәйгамбәр үзенең каршына җыелган өммәтенә намаз гыйбадәтен шарт итеп куеп, аларның диннәрен намаздан башка кабул итмәде. Сөекле пәйгамбәребез Аллаһ Тәгаләнең китабы белән һәм шушы китаптагы 100 аять белән килде намаз турында һәм үзенең сәхабәләренә шушы гыйбадәт турында сөйләде. Шушы бөек гыйбадәтне сәхабәләргә тапшырды һәм бу әманәтне саклагыз, дип боерды. Һәм, газиз кардәшләрем, ул йөзләп аять бүген безнең дә кулыбызда бар. Әнә киштәдә яткан Коръән эчендә алар. Алар берсе дә юкка чыкмады. Ул аятьләр безгә дә иреште. Сөекле пәйгамбәребез үзенең кадерле сәхабәләрен намазлардан соң дәресләрдә җыеп, намаз турында әйтеп калдырган нәсыйхәтләре 1400 ел вакыт үтсә дә, хәдис җыентыкларында, Аллаһ галимнәребездән разый булсын, хәдис җыентыкларында, китапларда сакланды һәм ул сүзләр дә безгә иреште. Шуңа күрә сәхабәләр ул аятьләр белән шушы гыйбадәткә булган мөнәсәбәтләрен ничек төзесәләр, без дә төзи алабыз. Пәйгамбәребезнең дәресләрендә ничек итеп шушы намазның никадәр зур гыйбадәт икәнен алар төшенсәләр, ул хәдисләр бүген дә бар һәм алар безнең кулыбызда, безнең китапларыбызда. Ләкин, җәмәгать, бер караганда, ул гыйлем, ул нәсыйхәт безнең кулыбызда һәм без ул гыйлемнәрдән мәхрүм түгел кебек тоелса да, ләкин икенче яктан, сәхабәләр ул дәресне ничек үзләштерделәр дә, без ул дәресләрне ничек аңлый алдык, ничек үзләштердек? Әгәр дә без аларның, пәйгамбәребез каршында утырган сәхабәләрнең шушы бөек гыйбадәткә, намазга булган мөнәсәбәтләрен үзебезнең намазга булган мөнәсәбәтебез белән чагыштырсак, кардәшләрем, аны чагыштыру өчен җир белән күк арасы җитәр микән? Безнең намазларыбыз белән аларның намазлары арасында, аны чагыштырсаң, җир белән күк ул араны үлчәү өчен җитәр микән? Карагыз. Карагыз, Гомәр ибн Хаттаб, Аллаһ аннан разый булсын. Иртәнге намазда имам булып торганда, монафикъ пычак белән кадады. Һәм ул шунда шартлап ауды. Сәхабәләр аның тәнен күтәреп өенә алып кайттылар. Һәм Гомәр ибн Хаттаб аңына килгәч, тизрәк миңа табиб чакырыгыз, скорыйга шалтыратыгыз, түгел. Мин намазымны укып бетерә алдыммы дип сорады. Һәм бер кырында торган Кардәшләр әйттеләр, бер рәкәгатем калды, ди. Бастырыгыз мине, ди. Һәм мин намаз укыйм. Һәм аны бастырдылар. Ләкин ул хәлсезләнеп егылды. Аны яңадан бастырдылар. Ул яңадан егылды һәм көч хәл белән шушы бер рәкәгатен укып бетергәч, Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ миңа бу намазымны укырга ярдәм итте, диде. Һәм җәмәгать, менә шушы вакытта да ал ул шушы әманәтне, әманәт турында уйлады. Сәгыйд ибн Мусәйиб, аның бер күзе сукырайды. Һәм ул шушы бер күрер-күрмәс күзе белән Төннәрен мәчеткә намазга йөрде. Ул вакытта безнең кебек багана башларында утлар янмады. Асфальт юллар булмады. Трамвайлар, автобуслар, машиналар йөрмәде. Ләкин ул шушы бер күрер-күрмәс күзе белән мәчеткә йөрде. Намазга килде. Һәм җәмәгать шушы Сәгыйд ибн Мусәйибкә үлем исереклеге килгәч, үлем фәрештәсе җанын алырга килгәч, ул шунда елмайды. Елмайды һәм әйтте, Валлаһи, Аллаһ белән ант итеп әйтәм, диде, 20 ел мәчеттә муәзин миннән башка азан әйтмәде, диде. 20 ел, уйлап карагыз, көнгә биш намаз. Муәзиннең миннән башка азан әйткәне булмады, ди. Димәк, шушы 20 елны тапкырласак, 360 көнгә һәм шуны тапкырласак бишкә, менә шушы заман муәзин азан әйтергә килгәндә, Сәгыйд ибн Мусәйиб инде мәчеттә утыра иде. Шуңа күрә ул бу дөньядан елмаеп китте. Елмаеп, шатланып, Аллаһының ризалыгына китте. Табигыйннардан булган Сабит ибн Амр ибн Абдиллаһ ибн Әз-Зубәйр өендә авырып ятканда, инде әҗәленә күп вакыт калмаган иде, азан ишетте. Ахшам. Ахшам намазына азан ишетте. Һәм кырында басып торган улларына мине күтәрегез дә киттек намазга диде. Балалар әйттеләр, әтием, синең бит, син бит гозерле. Сиңа мәчеткә йөрү кирәкми, син гозерле, син аягыңда басып тора алмыйсың. Шуңа күрә бармасаң да була бит, диде. Шуннан соң Тәбит улларына әйтте, Ничек инде? Муәзин анда Хәйя галәс-саләһ ди. Әйдәгез намазга дип безне чакыра. Ничек инде мин шул чакыруга җавап бирмим, диде. Һәм уллары әтиләрен кулларына күтәреп, ахшамга алып киттеләр. Һәм ахшам намазының өченче рәкәгатендә, соңгы сәҗдәдә үлем фәрештәсе килеп, аның җанын алып китте. Һәм әйтәләр, шушы кеше, Тәбит ибн Амир, Аллаһның рәхмәтендә булсын, ул иртәнге сәҗдәләрдә, иртәнге намазларда, сәҗдәләрдә, Я Раббым, миңа Изге үлем бирсәң иде, дип дога кыла иде, ди. Һәм аның шул догасын кырындагы кеше ишетеп сорады, Ә нәрсә соң ул изге үлем, дип. Ул әйтте, Сәҗдәдәге үлем, диде. Һәм Аллаһ Тәгалә аның догасын кабул итте һәм ул сәҗдәдә, сәҗдә хәлендә Аллаһ хозурына китте. Менә, газиз кардәшләрем, сәхабәләр буыны, Табигыйннар буыны, үзебезнең билгеле булган галимнәребез буыны, Әбу Хәнифәләр, имам Шәфигыйлар, имам Мәликләр, имам Әхмәдләр, кайсын гына алсаң да һәм кайсының гына менә шушы гыйбадәткә булган мөнәсәбәтен тикшереп карасаң да, газиз кардәшләрем, сүзсез каласың. Һәм безнең укыган намазларыбыз белән аларның намазлары арасында нинди зур аерма булганын күрәсең. Җәмәгать, менә хәзер мин укыйсы әйбергә, аңа җәмәгать намаздан, мәчеттән ерак булган кешеләр генә түгел, хәтта намаз укучылар өчен дә бу ышанмаслык хәл кебек. Әгәр дә сәхабәләр вакытында бер сәхабә җәмәгать намазына килә алмаса, авырыпмы, башка ниндидер сәбәп беләнме, соңыннан икенче җәмәгать намазына килгәч, башка сәхабәләр аның кайгысын уртаклаша торган булган. Ни өчен? Чөнки анда өендә кемдер үлгән түгел. Ул анда сәүдәсен югалткан, бер нәрсәсез калган яки сәламәтлеге какшаган, аның өчен түгел, чөнки ул алдагы җәмәгать намазында катнаша алмаган. Шуңа күрә аның кайгысын уртаклаша торган булган. Менә бу җәмәгать иң хәерле, Аллаһка иң якын булган буыннарның халәте һәм бүген без җәмәгать намазын калдыру түгел, бүген без кайвакыт дөнья дип, сәүдә дип, совещание дип һәм башка сәбәпләр белән бүген без өстебездә булган фарыз намазны калдырып та, Кайвакыт аны гаеп дип санамыйбыз. Кайвакыт аның өчен кайгырмыйбыз. Исеңдәме, узган атнада шушы-шушы көнне икенде намазыңны вакытында укымадың, кояш баегач укыдың. Ничә көн шуның өчен кайгырдың? Ә бит дөньяң югалса, янәшәңдәге туганың югалса, Алла сакласын, китеп барса, күпме кайгырыр идең? Ә җәмәгать, менә шушы Аллаһ каршындагы фарызыбыз югалды. Ниндидер дөньяның бетәр мизгелен без өстен куеп, Аллаһ каршындагы гыйбадәтебезне калдырдык, аның өчен күпме кайгырдык, күпме борчылдык. Һәм җәмәгать кайвакыт бу хәзрәт минбәргә менеп баса да, әллә нинди сәер кешеләр турында сөйли башлый. Җәмәгать намазын калдырсалар, кемнәрдер кайгырган икән. Үлем түшәгендә ятканда да, мине бастырыгыз, әйдә мәчеткә алып барыгыз дип ниндидер бер әкияти персонажлар турында сөйли дип уйламагыз, җәмәгать. Без монда ничек харамнан котыла алмыйбыз, ә бу безгә чыга тагын. ниндидер космический материяләр турында сөйли дип сәерсенеп утырмагыз. Җәмәгать, бу сүзләрне мин сезгә түгел. Бу сүзләрне мин иң элек үземә сөйлим. Чөнки вәгазьне үземнән башларга кирәк. Ләкин үземә генә сөйләр идем, кемдер әйтер, бу хәзрәт әллә шашкан инде дип берүзе сөйләшә дип. Шуңа күрә сезгә дә чыгып сөйлим. Без беребез дә бер-беребездән ерак китмәдек. Без бөтенебез дә кечкенәдән, күбебез кечкенәдән дин, иман юлында булмадык, ләкин без иң хәерле буынны маяк итеп куярга тиеш. Бәлки гомеребез буе тырышсак та андый дәрәҗәгә ирешмәсбез, ләкин маяк ул безнең каршыбызда торырга тиеш. Безнең маякларыбыз ниндидер артистлар, ниндидер дөньякүләм танылган сәүдәгәрләр, бизнесменнар, Билл Гейтслар, анда Абрамовичлар, башкалар булырга тиеш түгел. Мөселманның маягы, менә җәмәгать, менә шушында мин сезгә укып киткән, Аллаһка иң якын булган, бәлки кияргә штаннары да булмагандыр, затлы-затлы атлары да булмагандыр, ләкин җәмәгать, алар Аллаһ каршында бөек дәрәҗәләрдә булганнар, шуңа күрә ул маякларны без югалтырга тиеш түгел һәм без шуларга, җәмәгать, омтылырга тиеш. Әйе, җәмәгать намазын калдырганга алар кайгырдылар. Кайгырдылар, җәмәгать намазын гына түгел, имамның Аллаһу әкбәр дип беренче тәкбиренә өлгермәгәнгә кайгырып йөрделәр. Ә без бүген шуларның варисләре, Аллаһ Тәгалә безне шуларның варисләре, наследниклар итеп сайлады. Ә без бүген нәрсәгә кайгырабыз? Безнең дә кайгылар күп. Менә бер көнне финнарны җиңә алмадык хоккейда. Кайгырабыз инде, ничек кайгырмыйсың? Плющенко җиңә алмады. Менә без шулар белән кайгыра, алар да кайгыра. Чөнки без бу илдә яшәгәч, әлбәттә, без бу илдән читләшә алмыйбыз. Һәм әлбәттә, без үзебезнең ил спортсменнары җиңгәнгә сөенәбез, ләкин җәмәгать, шушы дөнья кайгылары безнең ахирәт кайгыларын юа. Безнең Аллаһ каршындагы югалткан гамәл-гыйбадәтләребезне, бөек әманәтләребезне күреп без кайгыра алмыйбыз. Әле авылда эшләп йөргәндә, җәй көне болай да фетнәле вакыт, бер кардәш җәмәгать намазларында күренми башлады. Шуннан соң әйтәм кардәшкә, Сәламүгаләйкүм, кардәш, элек бергәләп укый идек, ахшам, ястүләр, бергә идек гел. Кая соң син, дим. Хәзрәт, беләсең бит инде, өй җиткерәм, ди. Туганнар килделәр, ярдәм итәргә, ди. Өй җиткерергә кирәк, эшләп бетерергә, быел керергә бит инде, ди. Ярар инде, ничек тә булса, гозерләргә тырыштым, акларга кардәшне. Шулай үтә бер атна, ике атна. Җомгадан ук кардәштән сорыйм, әйтәм, булдымы соң инде? Өйне бетергәнсездер бит инде, җәмәгатькә дә килергә вакыты юк. Хәзрәт, бетерер идек тә, корт чакыры, чемпионат мира башланды бит, ди футболдан. Бөтен туганнар телевизорда, ди, мин дә инде читтә калам. Менә җәмәгать, без нәрсә белән яшибез? Менә без нәрсә өчен кайгырабыз? Дөнья шулкадәр безнең калебкә керде, хәтта, җәмәгать, без шушы дөнья өчен бер яктан ахирәтне читкә куябыз. Ә шул ук дөньяда тагын да күңелгә якынрагы килсә, ул нәрсәне шундук артка куябыз. Җәмәгать, сәхабәләрнең гыйбадәтен сөйләгәндә, тагын бер тапкыр әйтәм, без аны үзебезгә маяк итеп сөйлибез. Без аны үзебезгә үрнәк итеп сөйлибез һәм без, бәлки, ахыр сулышыбызга кадәр көрәшеп тә, үз-үзебездә, өстебездә эшләп тә без сәхабәләр кебек булмасбыз. Ләкин, җәмәгать, без көрәшергә тиеш. Без үз-үзебезнең өстебездә эшләргә тиеш. Әгәр дә син бүген мәчеткә килеп, машалла, җомга намазларына килә башладың икән, туктама моның белән, үз өстеңдә эшлә, башка көннәрне дә килергә тырыш. Әгәр дә бүген син биш намаз әһеле булдың икән, туктама, ал китап, Коръән кулыңа, хәрефләрне өйрән, Коръәнне укы, гыйлем ал, Аллаһы Тәгаләгә якынай. Җәмәгать һәм барыбер бит инде кайчан да булса безнең арабызда бабай булгач булса да шундый бабайлар, шундый әбиләр килеп чыгарга тиеш бит инде. Намаз белән яши торган. гыйбадәт белән яши торган, гел догада, гел зикердә була торган шундый безнең арабызда кешеләребез, ул бит инде, җәмәгать, кайчан да булса килеп чыгарга тиеш. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте, Фәхаләфә мин бәгъдиһим хәлф, әда'у ссалата ваттабә'у шшәһәват, фәсәүфә ялкауна гайя. Һәм шулардан соң, менә без хәзер иң хәерле буыннар турында сөйләдек. Шулардан соң җир өстенә килделәр яңа буыннар, яңа кешеләр. Алар намазларын ташладылар, намазларын калдырдылар, үзләренең шәһвәтләренә, дөньяларына иярделәр. Фәсәүфә ялкауна гайя, һәм тиздән алар моның хәсрәтен табачаклар, моның хәсрәтен күрәчәкләр, диде. Менә бу Аллаһ Тәгаләнең бөек аяте. Һәм, җәмәгать, Аллаһ Тәгалә хәбәр итте, шуларның кайчан да киләчәк балалары, оныклары, яңа буыннар, алар шушы бөек гыйбадәт намазга җиңел карарлар. Алар дөньяга иярерләр, дөнья куарлар. Һәм, җәмәгать, әлбәттә, монда сүз бөтенләй намазны ташлау турында гына бармый. Арабыздан кемдер үзен бәлки тынычландырып утырадыр. Карале, мин бит, Аллага шөкер, бу аятькә кермим. Әнә ул керә, ул керә, ләкин мин түгел, мин бит биш намаз укыйм дип. Җәмәгать, галимнәребез әйтте, бу аятькә тәфсир биреп, монда сүз бөтенләй намазны ташлаучылар турында гына бармый, монда сүз намазларын вакытында укымаучылар турында сүз бара. Монда сүз иртәнге намазны кояш чыкканын көтүчеләр турында, монда сүз өйләне икендеге җиткәч укучылар турында, монда сүз икендене кояш ахшамга киткәч укучылар турында сүз бара, дип галимнәребез әйттеләр. Әйе, җәмәгать, иманыбыз әүвәлге гасырларныкы, әүвәлге буыннарныкы кебек түгел. Иманыбыз, кылган гыйбадәтләребез аларныкы кебек булмаса да, ә бит без дә Аллаһ биргәнне ашыйбыз. Аллаһ биргән нигъмәтләрне киябез, шул нигъмәтләр эчендә яшибез. Аллаһның нигъмәтләре артканнан арта бара. Тормышның уңайлыклары, тормыш комфорты арта, ләкин мөселманнарның гына шөкерләре артмый. Аллаһның безгә биргән ризыклары арта. Без ашаган ризыкларны алар сәхабәләр ашамады. Бүген без ашаган ризыкларны ул замандагы патшалар ашады микән? Ансы әле билгесез, җәмәгать. Безнең бездә бар иде шундый кечкенәдән, әгәр дә бер кеше бик тәмле ризык ашаса, әйтәләр иде әбиләр, Сталин да болай ашамаган дип. Әйе, җәмәгать, билләһи, Сталин да болай ашамаган. Без ничек ашыйбыз бүген? Нинди нигъмәт бүген? Кибетләргә керсәң, чуалып бетәсең. Ипинең генә ничә төре бар? Ризыкларның ничә төре бар? Чәйләрнең ничә төре бар? Әбиебез бәйрәмгә генә калдыра иде такта чәй арасыннан бер прямо хәтле индийский чәй. Нинди нигъмәт! Нинди сый-хөрмәт! Нигъмәт арта, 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 дөньябыз арта, ә шөкеребез артмый. Гыйбадәтебез артмый, җәмәгать. Шуңа күрә бу нәрсәләр, алар безне уйландырырга тиеш. Уйландырырга тиеш, җәмәгать. Күпмеләребезнең, әлхәмдүлилләһ, намазыбыз бардыр. Ләкин хәтта өебезгә кайтып карасак та, күбебезнең өйдә намаз уку юк. Күбебез ничә ел намаз укыйбыз, ә балабызның артыбызда намаз басып намаз укыганы юк. Күпмебез хәтта балабызга, әйдәле, балам, кил әле, бас әле, әйдәле, оныгым, кил әле, бабай белән намаз укы әле, менә сиңа бер конфет, дип, оныкларыбызның намазлыкны күргәннәре юк. Ә бит, җәмәгать, ул әманәтне без үзебез генә түгел, гаиләләребезгә тапшырырга, хәләл җефетләребезгә тапшырырга тиешбез, туганнарыбызга. Бүген имансыз түгел, Аллаһы Тәгаләдән куркучы булган, күпме күңелендә иманы булган, ышануы булган күпме апаларыбыз, үзләрен мөселман дип яшәп тә, төрле сәбәпләр белән намаз укымыйлар. Берсенә әйтәсең, нигә намаз укымыйсың? Анда диндә яулык бәйләргә кирәк. Әйе, яулык бәйләүне сәбәп итеп куялар намазга. Намаз укымау яулык бәйләмәүдән зур куркынычрак гөнаһ. Намаз укымауның бәласе яулык бәйләмәүнең бәласеннән зуррак. Сал, мин әйтәм, сумкаңа, юка күлмәгеңне сал, бүген башла шуннан. Мин әйтмим, яулыкның фарызлыгын инкарь итмим, алай уйламагыз, ләкин башла намаздан. Башла, ә намаз, әгәр дә ихласлык белән укылса, ул башкасын үзе эшләр. Кидертәсен кидертер, салдырасын салдыртыр, чөнки намаз, әгәр дә ихласлык белән укылса, ул кешенең үзе, Аллаһ Тәгалә әйтте, гөнаһлы, яман эшләрдән тыя, диде. Менә шуңа күрә, газиз кардәшләрем, өстебездә булган олуг әманәт, намазны саклыйк. Һәм намазның бер өлешен дә, бер кисәген дә дошманыбызга, шайтан иблискә бирмик. Карагыз, сөекле пәйгамбәребез ул шулкадәр хикмәтле итеп безгә бу әманәтне өйрәтте, хәтта ул үзенең сәхабәләре белән безгә, өммәтенә, намазны бөтенләй түгел, хәтта өлешчә дә югалтудан сакларга тырышты. Карагыз, хәтта сөекле пәйгамбәребез үз үрнәгендә күрсәтте, мөселман кешесе намазның фарызларын гына түгел, без кайвакыт әйтәбез бит, вакытың булмаса фарызын гына укы дибез, чөнки анысы сөннәт дибез. Пәйгамбәребез шушы әманәтне хәтта җәмәгать сөннәтләрен дә сакларга ничек өйрәтте. Әгәр дә бер, әгәр дә ул кайсыдыр намазның сөннәтен калдырса, ул аны каза кыла иде. Ул аны каза кыла иде. Бүген бар мөселманнар көне буе намаз укымыйлар да, кайткач җыеп укыйлар. Пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам фарызларны түгел, сөннәтләрне каза кылырга өйрәтте. Чөнки фарыз ул үз вакытында укылырга тиеш. Бервакыт пәйгамбәребез икенде намазын укыгач, ә без беләбез, икенденең укыгач сөннәт юк, торып ике рикагать, бу Бухари риваятендә килә, икендедән соң торып ике рикагать сөннәт укыды. Аның хатыны гаҗәпләнеп сорады, бу нинди ике рикагать намаз ди, чөнки юк ул. Пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам әйтте, Я Әбу Умәйяның кызы, син миннән икендедән соң укыла торган ике рикагать намаз турында укыды, сорадың, ди. Өйлә намазыннан соң миңа, ди, кешеләр килделәр, ди. Үзләренең сораулары белән, ди, һәм мин шуларның сорауларына җавап биреп, ике рикагать өйләдән соң сөннәтне укый алмыйча калдым, ди. Менә шул ике сөннәтне мин хәзер укыдым, ди. Карагыз, ул әҗәт булып калды пәйгамбәребездә. Һәм ул әҗәтне икендедән соң басып түләде. Бу имам Бухари риваятендә килә. Тирмизи риваятендә килә, пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам вә кана иза ләм юсалли арбаан кабла зуһри саллахунна бәгъдә. Пәйгамбәребез турында әйттеләр, әгәр дә Пәйгамбәребез өйләнең алдан укыла торган дүрт сөннәтен укый алмаса, безнең белән шундый хәл буламы? Була, җәмәгать. Кайвакыт эштән өлгерә алмыйбыз, кайвакыт трамвай соңга кала, кайвакыт үзебез төшке ашны ашап соңга калабыз, килсәк, инде камәт төшә. Пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәлам турында әйттеләр, әгәр дә ул Өйлә алдыннан дүрт сөннәтне укый алмаса, өйләдән соң укый иде. Өйләдән соң ике сөннәт, аннан соң яңадан дүрт сөннәт укый иде. Менә бу күрсәтә нәрсәне? Бу күрсәтә, пәйгамбәребез фарызлар түгел, хәтта сөннәтләрне дә сакларга өйрәтте. Ни өчен? Чөнки җәмәгать намазны калдыру, намазга җиңел карау, ул фарыздан башланмаска мөмкин. Менә шул сөннәтләрдән башланырга мөмкин. Беренче шайтан килеп, синең эшең күп бит инде, синең вакытың юк бит инде, әйдә сөннәтләрне укыма, фарызын укы, дип әйтергә мөмкин. Әкрен генә күңелең шуңа ияләшеп, ярар, сөннәт фарыз түгел бит инде дип күнегеп китәсең. Аннары соң инде сөннәт бит юк, әкренләп фарызларыңны да күнегә башларга мөмкинсең. Менә шуңа күрә пәйгамбәребез әманәтне сакларга өйрәтте. Әйе, җәмәгать, өстебездә булган әманәтне саклыйк һәм үзебезнең көн тәртибен, җәмәгать, ни өчен сәхабәләр шулай булдылар да, ни өчен без? Чөнки сәхабәләр Көн һәм төн дигәч, иң беренче биш нигез куйдылар, биш намаз. Менә шушы биш намаз арасына дөньяларын салдылар, башка эшләрен салдылар. Иртәнгедән соң аларның өйләгә кадәр шушы эшне эшләп аласы бар иде. Өйләдән соң икендегә кадәр шушы эшне, икендедән ахшамга кадәр шушы, ахшамнан ястүгә шуны. Шуңа күрә Аллаһ аларга намаз гыйбадәтен бирде. Алар чын намаз укыдылар. Ә без, җәмәгать, бүленеп беткән, тулган урын юк. Без шунда кагып-кагып намазларны укымакчы булабыз. Менә монда 5 минут вакыт бар, тиз генә иртәнгене укып алам. Монда ашаганнан соң әзрәк бар әле, өйләне укып алам. Монда икендегә 3 минут бар, 5 минут ук күп була. Без шулай иттереп дөньябызга тутырмакчы булабыз, җәмәгать. Әйдәгез, көнебезне намазларга бүлеп, дөньябызны тырышып карыйк әле. Тырышып карыйк, җәмәгать. Чөнки менә шәһәребездә бер генә мисал китерәсем килә, шушы әйберне аңлар өчен. Шәһәребездә бөтен перекрёстокларга гаишниклар бастырып куйгач, пешеходный переход, без әкрен генә өйрәнә башладык пешеходны үткәрергә. Ләкин күп вакытта кешенең ачуы килә. Менә ул тыныч кына бара үзенең зур машинасында, ә пешеход килеп чыга. Аның ачуы килә шуңа. Ул уйлый, мин пешеходка юл бирергә тиеш түгел дип. Ни өчен? Чөнки ул уйлый, минем юл, ә монда пешеход кисеп керә дип. Менә бер илдә мәкалә урыс телендә чыккан иде, бер илдә ничек моны эшләгәннәр, водительләргә аңлатканнар бик зур хакыйкатьне, пешеход синең юлга чыкмый, ә син пешеход юлына керәсең. Менә шунда водительләр аңлый башладылар, ди, пешеходка шатланып юл бирелә, ди. Син аның юлына керәсең, ул синекенә түгел. Автобус, син, син аның юлына чыгасың, ул остановкадан чыкканда синең юлыңа чыкмый. Менә шуны сеңдергәч, ди, кешеләр бирә башладылар. Менә шуңа күрә намазга дөнья керә, дөньяга намазны кертмибез, җәмәгать. Аллаһ Тәгалә безне бер үзенә гыйбадәт кылырга, Бер үзеннән ярдәм сорап, аңа гына бәндә булып яшәргә чакырды. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең илчесе Мугаз ибн Җәбәлгә нәсыйхәт итеп әйтте, Һәр намаздан соң бу доганы калдырма, диде. Аллаһуммә әгыйнни галә зикрикә вә шөкрикә вә хусни гыйбадәтик. Кыска гына дога. Кем аның гарәпчәсен белми, үз телегездә кылыгыз. Я Аллаһ, ярдәм бир миңа. Ярдәм ит миңа, чөнки син үз көчең белән булдыра алмыйсың. Ярдәм ит миңа үзеңне зекер итүдә. Ярдәм бир миңа сиңа шөкер итүдә. Ярдәм бир миңа синең өчен тиешле дәрәҗәдә гыйбадәт кылуда. Аллаһтан ярдәм сорыйм. Көн саен, Я Раббым, миңа бүген биш намазымны торгызырга ярдәм итсәң иде. Менә шушы намаздан соң шушы доганы укыса, ул шуңа керә. Аллаһтан ярдәм сорый. Аллаһы Тәгаләдән үзенә гыйбадәт кылуда, шушы намазларыбызны торгызуда, изгелек кылуда ярдәм сорый, ул ярдәм бирә. Эшеңне дә көйли. Аллаһ Тәгалә кешесен дә җибәрә, вакытын да бирә, ләкин аның өчен без калебебез белән моны аңлап, моны дөрес итеп кабул итәргә тиеш. Раббым безгә намаз торгыз, безне намаз торгызучылардан кылса иде. Балаларыбызны, гаиләләребезне намаз әһелләреннән кылып, безнең киләсе буыннарыбызны да шушы гыйбадәтне торгызучы, шушы гыйбадәтне үстерүче буыннар булып.